Aleykümselam Meryem. Abiyim, benim senden bir soru var. Nerse Meryem? Sen bizge harflerini öğrete almazsın mı iken? İyi, öğretem. Yarar. Senin de öğrenesin geldi mi? İyi, bizning mine dostlar bilen, balalar bilen harflerini öğrenesi kele, kitaplar okuysa kele. Yarar. Aydagi zatu. En birinchi, biz sizning bilan O harfini öğrenemiz. Yaraymi? Yarar, aydagiz, rahmat abiyim. Aydagiz, men ko'rsatam, nechuk u yozila. Siz aytasiz, 3 tapqir. A, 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 A. İyi, anladım, nechuk yozila. Aydagiz, biz o harf bilan do'stlashabız. Biz sizning bilan hozir bilim yurtuna boramiz. Bilim yurti? Narsa ekan u? Shunday yurt, qaya bütün harflar yashaylar. Biz andan chaqiramiz harflarni. Aydagiz, ketdik. Aydagiz. Nenda ekan u bilim yurti? O, mashallah, matur ekan, subhanallah. Bunda harflar yashaymi? Iyi. Aydagiz, hozir A harfini chaqiramiz. Aydagiz, ichga. Men ichga sanayim, birga chaqiramiz. 1, 2, 3. A harfi chiq. Nishadir chiqmay. Biz assalomu alaykum deb aytmaganimizdir endi. Aydagiz, ato aytamiz. Hozir men ichga sanayim. Assalomu alaykum. A harfi chiq deb aytamiz. Aydagiz. Aydagiz. 1, 2, 3. Assalomu alaykum. A harfi chiq. Nishadir chiqmay. Ayda bizning do'stlarni da asraymiz. Do'stlar, aydagiz bizning bilan birga aytamiz. Assalomu alaykum. A harfi chiq. Men ichga sanayim. Yaraymi? Aydagiz. 1, 2, 3. Assalomu alaykum. A harfi chiq. Hozir biz uni kutamiz. Mana u. Assalomu alaykum balalar. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Nendisiz matur, subhanallah. Iyi, A harfi. Bizga sizning yordam kerak. Siz bizga bo'lishmassizmikan? Balalar, siz menga sen deb aytsangizda yaraymi? Men sizning do'st bo'lam. Yarar, ato sen deb aytam. Aydagiz balalar, en birinchi siz menga aytasiz. Nendek so'zlar siz A harfini bilasiz? Aydagiz. Hozir men o'ylayim. Men bilam. Ayt, Maryam. Men ay degan so'zni bilam. Amin. Hozir aytam, to'xtag'iz, men o'ylayim. Ali, balalar aytigiz ali, nendek siz so'zlar bilasiz A harfini? Ayda o'ylag'iz ali. Yarar. Men bir so'z topdim. Almos. Yarar, aybat. Aydagiz balalar, hozir biz sizning bilan bir o'yin o'ynaymiz. Men sizga ko'rsatam. Mana bunda bor shunday matur rasmlar. Sizga qaraysiz. Hozir qaraysiz nendek rasmlar A harfidan boshlana. Aytasiz, nendek rasm A harfidan boshlanmay. Aydagiz, o'ylag'iz 1-2 minut, yami? 1-2 minut kutamiz. Men topdim. Aydagiz, nendisiz bunda rasmlarni, nendiklarini bilasiz? Men bilam ananas. Men bilam olma. Ochqich bunda.
Ие. Менә кәбестә монда килешми. Кәбестә к харфына башлана. Ие, балалар. Һәм дә тагын бер рәсем калды. Ул бит машина. Ул да килешми. Ие, ул м харфына, м харфына башлана. Ие, бик шәп. Бик әйбәт тапкансыз сүзләрне бөтенесен. Беләсезме, балалар, минем сезне өйрәтәсе килә. Беләсезме, нинди иң мөһим сүз? Нинди уйлагыз әле? Нинди икән ул? Мин беләм. Мин аны әйтә алам сезгә. Нинди? Ул Аллаһ Тәгаләнең исеме Аллаһ дигән. Әйе, әйдәгез аны карыйк әле ничек ул исеме? Аллаһ. Әйе. Дөрес әйттең, Ибраһим. Әйдәгез уйлыйк әле, нишәп Аллаһ Тәгаләнең исеме иң мөһим сүз? Ну, Аллаһ Тәгалә безне ясады, безне ашата. Әйе, ул безне эшертә, киемнәр безгә бирә, күзләр, авыз бирде, колаклар, куллар. Әлхәмдүлиллә, Аллаһ Тәгалә безгә бөтен әйберне бирә. Әйе, ул безне матурлый да, ул безгә мәчетләрне дә ясап бирде. Әйе, Аллаһка шөкер. Әйе, балалар. Аллаһ Тәгалә тагын җирне дә, күкләрне дә ясады. Карыйсыгыз килә микән? Әйе. Әйдәгез, мин сезне чакырам вертолет белән карарга. Аллаһ Тәгалә ничек Аллаһ Тәгалә ясаган җирне, күкләрне. Әйдәгез. О, субханаллаһ. Без бу вертолетка утырабызмы? Әйе, әйдә, Мәрьям. Мин куркам. Ничек куркасың? Минем хиджаб ушып китә. О, Мәрьям, без бит анда сикереп утырмыйбыз. Хәзер вертолет туктый, и без анда матур итеп утырабыз. Ярар, туктаса ярар. Аты булай мин куркам. Менә ул туктады, субханаллаһ. Әйдәгез, анда утырабыз. Әйдәгез. Карагыз әле. Субханаллаһ. Нинди матур вертолет. Әйе. Ой. Без менеп барабызмы әллә? Әйе, менеп барабыз. Кара ничек Аллаһ Тәгалә ничек матур итеп җирне ясады. Диңгез матур итеп ясады. Субханаллаһ. Безгә, кешеләргә дип ясады ул аны. Әйе. Әйдә әйтегез, балалар. Нәрсә күрәсез сез? Нәрсә ясады Аллаһ Тәгалә? Менә диңгез, корабль күрәм мин. Мин агачларны күрәм. Балалар, сез нәрсә күрәсез икән? Тагын нәрсә? Яшелчәләр бар монда. Өйләр, матур өйләр бар. Су астында да ул балыкларны ясады. Әйе, балалар. Карагыз, Аллаһ Тәгалә ничек ярата безне? Нәрсә генә ул безгә бирми? Субханаллаһ. Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтләре санап да булмый. Бик күп Аллаһ Тәгалә нигъмәтләрне бирде. Мин тагын тауны күрдем. Зур тауны. Әйе, Мәрьям, әйе. Тагын нәрсә күрәсез? Карагыз әле. Әйдә карыйбыз бергә. Субханаллаһ, нинди матур җирләр. Әйе. Әйдәгез, балалар. Мин сезгә хәзер бер экскурсия күрсәтәм. Мин сезгә күрсәтәм. Беләсезме нәрсә? Нәрсә? Шарлавык. Мин андый сүзне белмим. Шарлавык водопад дип атала.
Subhanallah. Әйсеме ничек аның? Шарлауык Виктория. Виктория. Ул Африкада. Subhanallah. Ие, әйдәгез карыйбыз. Без карыйбыз. Ничек Аллаһ Тәгалә нинди матурлыкларны безнең җирдә ясады, әйме? Карагыз әле. Карагыз, Subhanallah. Ничә сумында. Әйе, бик матур җирләр икән. Әйдәгез, хәзер 1-2 минут карыйбыз, ярыймы? Карагыз, хәзер Шарлавыкны. Һәм дә монда Салават күперләре чыга. Салават күперләрендә карагыз. И әйтегез миңа, балалар, менә без әйттек, что Аллаһ Тәгалә ясады җирне ва күкләрне. Кайын беләбез без аны? Беләсезме сез? Мин беләм. Әйдә, әйт әле, Ибраһим. Ул бездә язылган Куръан Кәримдә. Әйе, дөрес әйтәсез. Анда язылган Аллаһ Тәгалә җир ва күкләрне 6 көндә ясаган. Subhanallah. Менә шундый ниғмәт. Аллаһ Тәгалә ниғмәте. Әйдәгез, хәзер карыйбыз ничәнче аят. Аннан соң без сезнең белән аны язып куябыз и бер бүләк ясыйбыз безнең туганнарга, открытка ясыйбыз. Иншаллах. Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһ, без барып җиттек. Рәхмәт, Аллаһ, рәхмәт, ахарифе. Син безгә шундый матур экскурсия ясадың. Әйе, рәхмәт, ахарифе. Әйе, әйтәгез, балалар, тагын ятлыйбыз. Без белдек, Аллаһ Тәгалә җир ва күкләрне 6 көндә ясадык. Каян беләбез без аны? Biz аны беләбез Куръан Кәримнән. Әйе. Сүрәдә икән. Хәзер Худ сүрәсе, 11-нче сүрә, 7-нче аят. И без сезнең белән бүген шундый рәсем ясыйбыз. Хәрефе буяу белән буяп куясыз. Җирне буяп куясыз зәңгәр белән яшел төскә. И күкләрне. И biz сезнең белән шундый альбом ясыйбыз. Ярыймы, балалар? Ярый. Алла бирсә ясыйбыз. Әйе, рәхмәт, ахарифе. Һәм дә минем сезгә шундый бер сорау бар. Сезнең туганнарга шундый бүләк ясарга. Ясагыз татарча. Безнең аятны Аллаһ Тәгалә җир ва күкләрне 6 көндә ясады. Матур итеп бизәп куегыз. Сез аласыз картон, аны 2-гә бөгеп куясыз, анда ябыштырасыз. Шундый безнең аятны матур итеп, чәчәкләр ясасагыз да ярый, яшелчәләр, нәрсә ошый сезгә, нәрсә сезнең өйдә бар, может бисерлар сезнең бар анда. И шундый матур открытканы сез бүләк итеп бирәсез сезнең туганнарга. Шундый минем сезгә сорау бар. Ярыймы, балалар? Ярый, ахарифе, ярый. Бик зур рәхмәт сиңа. Җәзакиллаһу хайран. Ва җәзаки. Ярар, балалар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух.